2022 ел азагында Татарстан Мәскәү басымы астында президент атамасыннан баш тартырга мәҗбүр булды. 2025 елдан бу вазифа рәис дип аталачак. Бу Татарстанның узган еллардагы югалтуларыннан чираттагысы гына. Аңа кадәр Татарстан ниләр югалтты? Хәзер аңлатабыз. Татарстан Конституциясе. Татарстан Конституциясе 1992 елда ук кабул ителде. Ул Русиянекенә караганда да иртәрәк расланды. Хакимияткә Путин килү белән Мәскәү Татарстан Конституциясенә һөҗүм башлап, аны федераль кануннарга яраклаштырырга тырыша. Мәсәлән, 1992 елда Татарстан Конституциясенең 1нче маддәсе шундый иде. Татарстан республиканың күп милләтле халкының ихтыярын һәм мәнфәгатен чагылдыручы суверен демократик дәүләт. Хәзер инде федераль хакимият Конституциядән хәтта суверенитет сүзендә тулысынча алуны таләп итә. Салымнар. 90нчы еллардагы иң зур казанышларның берсе Татарстанда җыелган салымнарның зур өлешен республиканың үзендә калдыруга ирешү. Бу халык тормышы сыйфатын турыдан-туры яхшыртуны аңлата. Мәктәпләр, хастаханәләр, бар социаль өлкәгә акча күбрәк кала. Путин залимияте урнашуга Мәскәү янә салымнарны күбрәк үзенә ала башлады. Хәзерге вакытта Татарстанда җыелган акчаның уртача 70-75% Мәскәүгә китә. Федераль казнаны байыта. Татар теле. Татарстанда тигез хокуклы дәүләт телләре дип татар һәм урыс телләре игълан ителгән. Сер түгел, чынбарлыкта тормышта урыс теле хакимлек итә. Татар теленең кулланыш даирәсе тарайганнан тарая бара. Федераль басым нәтиҗәсендә мәгарифтә татар теле югалып бара. Милли региональ компонент бетерелә, бердәм дәүләт имтиханын татарча тапшыру мөмкин түгел. Иң зур югалту 2017 елда булды. Хәзер татар теле мәктәпләрдә бары тик ихтыяри гына укытыла. Аны өйрәтү сәгатьләре кыскартылды. Республика вәкаләтләре. 90нчы елларда Татарстанның вәкаләтләре киң иде. Ул прокурорларны да куәт органнары җитәкчеләрендә үзе билгеләде. Чит илләр белән элемтәләр кора башлады. Татарстандагы эчке сәясәтне дә үзе билгели алды. Путин хакимияте бу вәкаләтләрне бер-бер артлы юкка чыгара барды. Татарстан хәзер Русиянең башка төбәкләре кебек хокуксыз бар өлкәдә тулысынча федераль хакимияткә буйсына. Хәтта символик автономия билгеләре дә бетерелә. Мәсәлән, 2023 елдан Татарстанның үз конституция мәхкәмәсе дә юкка чыга. Президент һәм калган символлар. 2010 елдан бирле федераль үзәк милли республикалардан президент атамасын бетерүне таләп итеп килде. Татарстан моңа бик узак каршы торды. Тик 2022 ел азагында барыбер буйсынырга мәҗбүр булды. 2025 елдан бу вазифа рәис дип аталачак. Республика өчен мөһим булган башка символлар да куркыныч астында. Яңа тәкъдимнәр арасында республика ватандашлыгында бетерү нияте бар. Хәзер инде гомумән Татарстанның үзенә дә республика буларак юкка чыгу куркыныч яный. Бу агрессив сугышлар алып барган урыс дөньясы идеологларының күптәнге хыялы. Әгәр инде Мәскәүдәге колониаль хакимият үзе юкка чыкмаса, менә шундый хәлләр.